Менә ул нәни Александр. Луганскидан көченергә мәҗбүр булган Павловлар балага шундый исем сайлаган. Малай 14 апрель төнендә Кама балалар медицина үзәгендә дөньяга аваз сала. Бәбиналарга гаилә тулы составта килгән. Олы кызлары Мария күз яшьләрен тыеп тора алмый. Әтиләре дә җитди бүген. Әле бер ай элек кенә Павловларга бомбалар астында Россиягә качырга туры килгән. Балаларның киләчәге тыныч булсын. Бар теләкләре шул. Онда бик авыр иде, даими аталар. Шуңа балалар хакына булса да китәргә карар кылдык. Хәзер анда хастаханәләр эшләми бит. Утта, суда, газда юк. Китергәме юкмы? Күченергә мәҗбүр булучы меңләгән кеше белән бер рәттән. Бу гаиләдә озак уйлап тормаган. Яршалыны сайлаганнар. Монда Юлияның бер туган апасы яши. Бүген яшь әти-әнине котларга ул да килгән иде. Они приехали ко мне, жили у нас. Алар күченеп килгәч башта бездә яшәделәр, аннары фатир арендалап тора башладылар. Без хәзер зур гаилә. Мин Яршалыда 8 ел яшим. Аларны шул 8 ел буе күргәнем юк иде. Озын һәм катлаулы юл узырга туры килүгә карамастан, бәби җиңел туа. 14 апреля родился. 14 апрельдә искиткеч малай туды. Исемен Александр дип куштылар. Бала үз вакытында 3 килограммда 910 грамм иде. Буе 50 сантиметр. Бик батыр егет. Иң мөһиме сау сәламәт. Все доброжелательные. Барысы да шундый мәрхәмәтлеләр, табиблар бик әйбәт. Нинди сорау булса да кызлар белән мөрәҗәгать итәбез, шунда ук ярдәм итәләр, хәлгә керәләр. Гаилә башлыгы эшкә урнашкан инде. Әлегә киләчәккә зур планнар кырмыйлар. Әгәр дә Луганскидагы йортларына зыян килмәсә, ниятләре туган якларына кайту. Уже в дом прилетел. Безнең йортны бомбага тотканнарын беләбез, тик фатирларга никадәр зыян килгәндер билгесез. Онда бит элемтә юк, сорап та булмый. Фатир яшәрлек булса, кайтасы килә инде. Бөтен нәрсәбез шунда калды бит. Хәзерге вакытта республикада безгә күчнеп килергә мәҗбүр булган тагын 2 хатын-кызның бала табуын көтәләр. Яршалыдан Рания Абдрахманова, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.